Бу үзәк базар тукталышы сәгать иртәнге 8. Укучылар мәктәпкә бара, кемдер эшкә ашыга, әмма тукталышларда бер кемдә юк. Октябрь башыннан шәһәрдә җәмәгать транспорты хәрәкәте туктаган. Халык хәзер җәяү яисә таксида йөри. 1 октябрьдән интернеттан белдем. Ничек авыр булмасын, ничек аякны да азрак выехнуть иттем. Половина месяца уже. Ярты ай йөрибез. Күңелле түгел, потому что автобус йөрмәгәч бит инде 1 сәгать барырга кирәк. Хәзер кыш пычрак була. Не так удобно, аяк киемнәре бузыла. Такси кыйбат. Өйдән, менә мин өйдән чыккач, мешкә хәтле барырга 90 сум тора такси. Булай ничә булды инде? Җөрделәр кеше халыклар. Ну күбесе әбиләр җөрде инде. Теге тизрәк булсын дип, җапмасыннар дип, шуңа әбиләр җөрде инде. Сентябрьдә прокуратурага шикаят килә. Халык автобусларны озак көтәбез һәм транспорт иске дип зарланган. Тикшерү органы автобуслар куркынычсызлык таләпләренә туры килми дип тапкан һәм җирле ПТП җитәкчесен судка биргән. Башкарма комитет аның белән килешүне өзә. В ходе проверки были выявлены существенные нарушения, связанные как непосредственно с организацией. Тикшерү барышында пассажирларны ташуда хилафлыклар табылды. Куркынычсызлык таләпләре үтәлмәү ачыкланды. Без судка мөрәҗәгать иттек. Автобусларга бәйле проблемалар бу предприятиедә узган кышта башланган. Халык маршрутлар саны кимүгә зарлана. Узган елның декабрендә без бу хакта үз тапшыруларыбызда сөйләгән идек. Керем кимү аркасында маршрутларны кыскартырга мәҗбүр булдык дип аңлаттылар безгә ул вакытта. Билет бәясен март аенда 25 сумга кадәр күтәргәннәр, әмма бу гына проблеманы хәл итми. Тариф проблему не решил. Тарифны арттыру да безгә ярдәм итмәде. Узган 2020 ел мине нык сынады. Мин пандемия вакытында да автобусларны рейска чыгардым. Халык 3 ай идея ятканда да эшләдем. Декабрь аенда башкарма комитетта лизинг оешмасы белән сөйләшүләр алып баруларын да әйткәннәр иде. Транспорт оешмасы газда эшли торган 10 микроавтобус алырга тиеш иде. Әмма дәүләт ярдәменнән башка ПТП бу адымга бармаган. Если бы я сейчас взял лизинг, я просто бы был неплатеж. Мин ул лизингны алган булсам, барыбер түли алмаган булыр идем. Белгенлеккә чыгар идем. Чөнки билет бәясе 25 сум булганда, дәүләт ярдәм итмәгәндә автобусларны рейска чыгардан без 1 тиен дә акча эшли алмыйбыз. В Казани сколько стоимость проезда? Хәзер башкарма комитет конкурс игълан иткән, яңа транспорт оешмасын эзлиләр, әмма бу тиз генә хәл ителә торган мәсьәлә түгел. Инде 4 ел шәһәрдә бер генә транспорт оешмасы эшләп килгән. В настоящее время у нас объявлен конкурс. Хәзер конкурс игълан иттек. 30 октябрьгә кадәр гаризалар кабул итәбез. Инде күрше төбәк оешмаларына да чыктык. Октябрьскийга мәсәлән, әлегә гаризалар юк, әмма яхшыга өметләнәбез. Татарстан транспорт министрлыгына да хат җибәргәннәр. Җитәкчеләр дәүләттән ярдәм сорый. Любой убыток или выпадающий доход, конечно, должен быть компенсирован. Әгәр оешма зыянга эшли икән, ул капланырга тиеш. Хәзер без республика бюджетыннан һәм җирле казнадан субсидиялар булдыру мәсьәләсен хәл итәбез. Бөгелмәдә автобуслар кайчан йөри башлар, әлегә билгесез. Кышка да озак калмады инде. Елның бу фасылында җәяү йөрү тагын да кыенлаша. Билгеле булганча, Бөгелмә кар иң күп яучы шәһәрләрнең берсе. Бөгелмәдән Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы.